Районында 110 гектар пашни біздің. 43 район арасында 3-ші орында Чистай районы. 7500 гектар біздің кембағыш культурасы. Кембағышқа нәрсәчен біз әхемет беребіз. Высокомаржинальный культура. Ул сыңырак жиыла біздің шоның үшін бейінкенде міне біз бұл числоға ұғырқы біле қалдық. Жер зәпке сірілген, ұжымнар көтеріліп келе түп іш күнбағышны жиы бітіру. Ең ерте шешіліп, ең сың жиыла тұрған культура әлі хаман басуда. Фермер Илдар Ғиниятов аны бұйыл бірінші тапқыр шешіп қараған, зурлап тұтына 100 гектарда өстірген. Около 800 гектаров земли. 800 гектар тирәсе жир эшкәртәбез, нигездә бөртеклеләр. Көнбагышны әле беренче тапкыр чәчтек. Уңыш начар түгел, гектарыннан уртача 25 центнер чыга. Бөртеклеләрне яңгырга кадәр сугып бетердек, көнбагыш белән авыррак менә. Килә ява ияләнде бер булып ди фермер. Жир юыш булгач кырга керә алмыйлар. Көнбагышы да дымлы. Бу культураны сугуга тәэсир итүче төп шарт. Шуңа 2 сменада күбрәк төнлә, катырган вакытта эшләргә туры килә. Кембағышны жия башчылар енді біздің сентябрь айында жиябыз обычно. Анарға ясыра керек, диссекация киптерге керек. Шол диссекация білән задержка болды. Дельтапланнары чалмады. Соңға қалып суғылса да, оңышны юғалтмауның бір юлы көнбағышны дұрыс технология бойынша өстіру. Көнбағышны ел сайын бір орынға шешірге ярамый ди белгечләр. Чөнки ул җирдән, туфрактан төрле авырулар, ширләр йоктырырга мөмкин. Бу исә уңышка тискәре йогынты ясый. Шуңа күрә гадәттә көнбагыш басуларын киләсе елга ял иттерәләр, пар җир итеп калдыралар. Көнбагышны Татарстанның 37 районында шешелер. 215 000 гектарда үсә ул. Хәзергә шуның нибары 3тән бире суктырылган. Уңыш гектарыннан уртача 19-20 центнер чыга. Республиканың төньягында көнбагыш үстерү өчен кыяшлы көннәр җитми. Шуңа Этнә, Балташ, Кукмара, Әгерҗе, Менделеевск, Сабада башка культураларга өстенлек бирелә. Ә менә Азнакай, Аксубай, Элки, Спас, Нурлат, Алексеевскиларда көнбагыш мәйданнары 10 000 гектардан артып китә. Балык бистәсендә нигездә зур хуҗалыклар үстерә. 20 елда көнбагыш безнең районда 4200 гектар мәйданда чәчелгән иде. Инде менә былтыр 4500 гектар мәйданда чәчеләр. Быел инде бераз арттырдылар 4917 гектар мәйданда. Әлеге мәйданнарның 28%-ында уңыш җыеп алынган. Көнбагышы куырылсын өчен һавадан эшкәртелгән мәйданнар хәзер сугыла. Эшкәртелми калганнарының дымлылыгы зуррак. Менә карау төшкәнче диссекация сипкәннәрнең бүгенге көндә дымлылыгы нормага туры килә. Алар шул мәйданнарны бүгенге көндә сугалар. Тегеләренә нәрсә булачак? Тегеләрне көтәбез инде, һава шартларын хәзер минусовый температура кирәк. Һава шартлары минус булса, бераз ул дымны тип чыгара. Шул вакытта кирәк булыр. Әле кырга да кирәк булмый монда. Комбайн җир ялган җирдә техникасы җир ялмый, тагын ташу белән проблемалар килеп чыгып тора һаман. Быелгы елның температура ягыннан да әзме күпме барыбер җәйнең беренче яртысы, язның булай менә салкын килүе үзе эшен кертте. 1-2-3 атнага соңрак өлгерә дип әйтергә була аны. Шуңа да менә карлар яуганчы, кышка кергәнче без бу культураны алып бетерү өстендә эшләргә тиеш. Вакытында суктырып бетерү мөмкинлеге юк икән. Ник шәшеп тораларсың? Бу эштә киременә караганда чыгымы зуррак түгелме? Бәлки башка культуралар игү отышлырактыр. Ләкин монда эшне акча хәл итә. Бүген көнбагышның килограммы 20 сумнан сатыла. Бу әле иң түбән бәя. Узган ел ул 50 сумнан артык булган. Чагыштыру өчен быдай 7-9 сумнан йөри. Җитештерүчегә җыеп алырга өлгермәү куркынычлы булса да, көнбагыш үстерү файдалы. Җыелган кадәре дә чыгымны каплый диләр. Безнең фермерлар байбыз дип үстерелгән культура түгел. Үзләре тук булсын өчен дип, или без бай булсын өчен дип үстерәләр бит инде алар. Сүткә дә һәм дә үзләренең техникаларын яңартырга кирәк иде, комбайннар яңа алырга кирәк. Көнбагыш көньяк культурасы. Шуңа безнең шартларда үссен өчен махсус сортларын сайларга кирәк дип белгечләр. Татарстанда көнбагыш селекциясе белән гомумән шөгыльләнмиләр. Һава шартлары мөмкинлек бирми. Традицион рәвештә көнбагышның селекциясе арлыкчылыгы белән безнең күбрәк көньяк регионнар шөгыльләнә. Краснодарда бар, Ростовта шөгыльләнәләр көнбагыш селекциясе белән. Чөнки бу культура күбрәк көньяк регионнарда безнең киң мәйданнар билеп тора. Татарстанда ул соңгы елларда гына мондый зур мәйданнарга иреште. 20 ел элек ул 1000 гектар тирәсе генә. Казан май комбинаты Татарстанда көнбагыш кабул итүче иң зур оешмаларның берсе. Елына 1 миллион тонна техник культура эшкәртү мөмкинлеге бар. Аннан якынча 450 000 тонна май, шул кадәр үк тонна түп һәм башка эшкәртелгән продукция чыга. Татарстан һәм Идел буе төбәкләре белән эшлиләр. Соңгы 10 елда илдә көнбагыш үстерү мәйданы арта. 10 ел элек Татарстанда, безнең республикада 60 000 тонна көнбагыш җыеладыр. Быел уже
300 000 тонна оңыш көтәбез. Мейданларның артуы ихтыяжга да бәйле ди белгечләр. Май, эшкәртү, азык-төлек әзерләү, химия, гомумән теләсә кайсы тармакта файдаланыла. Кышка таба көнбагышны күбрәк алып килә башласалар да, аны эшкәртер өчен шартлар бар. Иртә җыеламы, соңмы эшкәртүнең сыйфатына йогынты ясамый диләр. Дымлы һава булганда, шимал тоже дымлылыгы арта, шуп содержаниесе әзрәк арта. Но безнең предприятиедә орлыкларны Дешкалаха җиткәргә бөтен җиһаз бар. Современный җиһаз. Кибзан киптерәбез, чистартабыз. Эшидәге үзгәрә диләр менә аның кышка таба. Әчи бит ул качан, когда аны җыеп киптермичә саклаганда зур объем. А когда басудан сразу җыеп алып кергәндә, ул особо отражать итми качествода. Кырга чәчелгән үсемлектән алып кешенең өстәленә сыек май буларак барып җиткәнче көнбагыш ырлыгы менә шушындый юлузан. Менә ул ырлык үзе, менә аның теше, менә аның кабыгы, менә аның түбе. Түптән ясалган менә бу шурутларны мисал өчен терлекчелектә файдаланалар. Ә менә мондыйлары ягулык буларак кулланыла. Һәм нәтиҗәдә менә шушындый сыек май барлыкка килә. Көнбагышны иң күп үстерүче илләрнең берсе Украина булган. Шулай ук Аргентина, Төркия, Казакстан соңгы елларда аны күпләп чәчә. Хәзерге шартларда җитештерүчеләрне продуктның бәясе генә борчый. Уңыш булмаган елны ул кыйммәт, ә быелгы кебек уңган елны очсыз диләр. Экспортка чыгару мәсьәләсенә геосәяси вакыйгаларда йогынты ясаган. Чистой балык бистәсе һәм Лаеш районнарыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.